Татарстанның табигаты бик бай. Татарстанның флорасының мөмкинлекләре бик зур. Аллага шөкер. Ул прям йөрәккә май шикелле безгә. Менә карагыз. Гөлбадран үләне үсеп утыра. Менә Гөлбадран пижма. Хәзер җитешә. Әйтегез әле, менә шушы үлән нәрсәләрдән файдалана? Бу сары үләннәр ул йөрәк авыруына бара, и бавыр авыртуына бара. Но ул бик теге токсичный үлән. Шуның өчен аны янына 4-5-6 үлән салырга кирәк. Вот. Или можно на эшләргә. Менә аңба бит менә бу нигә борчагы. 1-2 борчакны можно ашарга эзләп ипи белән. Ипинең теге йомшак җире белән. Хәзер бик күп кеше дә балуга цикорий белән. Менә бу цикорий дип атала менә бу үсемлек. Менә хәзерге вакытта цикорийның чәчәкләре ата, чәчәк ата. Менә бу үләнне җыярга кирәк. Кечкенә аның тамырларын җыярга кирәк. Тамырлар менә бу цикорий үләннең исте нервная система бик яхшы файда бирә. И канны чистарта. Аннары соң үпкәләргә бик каты файда бирә. Менә хәзер тем более бик күп кеше авырта белән коронавирус белән. Поэтому менә бу үсемлекнең тамыры да, үләне дә бик яхшы үпкәләргә бара. Бавырларга бик яхшы бара. Токсичный әйберләре юк менә бу үләннең. Аннары соң менә пихталарның агачларыбыз тора анда пихта ниләре ылыслары, аннары соң карамнарат ылыслары, алар тоже бик яхшы бара. Теге кедровые ниләр чикләүкләр бара. Безнең полосада как раз менә каранарат и пихтаның ылыслары бик яхшы бара. Как раз кедр шикелле. Аны үләннәр бик менә бу черновой үләнне, который менә показывала, ул бик яхшы бара үпкәләргә. Аннары соң пижмада бара, тысячелистникта бара. Аннары соң менә бу полынь горькая, әше әрем. Артемизия. Менә анда бар абсинтин, шундый теге бик әше бер. Менә бу как раз үпкә уртына бик яхшы тоже бара. Онкология каршы тора. И бик яхшы менә бу кешеләрне ишетә паразитлардан. Аннары соң менә бу үләнне можно чәй шикелле эчәргә кирәк түгел. Бик еш, потому что ул теге ашказаннарда теге иң соңгы урынга барып җитми. Лучше менә бу үләнне менә уже как раз ниләре җыела, семечкалары җыела, ну җыелгач можно перемалывать кофемолке, киптереп, порошок шикелле җытсагыз бик яхшы булыр. Ул кишечниккә төшә. И там всасывает, ишеккә төшә, и анда всасывается бик яхшы. И бер нинди паразит анда кешенең организмына тора алмый. Ул бик яхшы чистарта. Это очень хорошая антипаразитарка. Менә бу получается. Монда менә бу әреннән даже май эшләп була. Менә бу оливковый майны или кукурузный майны или же теге подсолнечный майны салсагыз, теге беренче вытяжканы шушы үлән белән вытяжка эшләп була. Шушының майны можно әзрәкәне ичеп торырга, можно исләп торырга. Ул тоже иммунная система бик каты файда бирә. Менә бу әше әрем канны сыйклата. Канны сыйклаткач күп кешегә файда бирә. Но кичкенә балаларга бирергә ярамый. 5 яшькә хәтле, 7 хәтле аерым и так далее. Менә бу бик яхшы үлән. Халыкта әйтәләр, питрауга хәтлегенә җыярга кирәк үләннәрне, дару үләннәрне дип. Бу дөрес сүзме? Ну, минемчә менә үзе үлән җыйган кеше ул икенчерәк уйлый. Ни өчен дисәгез, бөтен үлән бер вакытта җитешеп бетмәй. Менә безне хәзер Бадран үләне әле генә җитешеп килә. Аннары соң теге бака үләне җитешеп килә теге семенас белән. Аннары соң теге полынь горькая үләне әле генә җитешеп килә, семенасы җитешеп килә. Аннары соң бик күп үләннәр, например, брусник үләне, үлән, допустим, Марийкада. Ул аны кардагына җыябыз, кардышкачкына, иначе ул калып, бу вакытта җисәгез, сразу, допустим, каралып бетә. Бик күп үләннәр, менә допустим, каз үләне бар. Хәзер каз үләне бетегез беләсез инде, спорыш үләне. Аны хәзер җисәгез була, но ул соңрак тагын да яхшырак була, ул чәчәк ата матур итеп. То есть бик күп үләннәр соңрак җитешә. Үлән җитешкәч, әзрәк тагын көч җыя. Теге помидор шикелле, башта үсә, аннан соң кызара. Шуның шикелле. Так что үләннәрне соңракта җыеп була. Әйтегез әле, ничек дөрес итеп дару үләннәреннән файдаланырга? Ну, во-первых, аны әзрәк җыеп белергә кирәк, күреп, җыеп и аны белергә кирәк способ применения. То есть әзрәк укырга кирәк, и сырга кирәк. Ну, без Ничек куллануны? Ничек куллану, конечно. Була теге героизм шикелле, бу үләнне алып, ишемәле дип, ул бик дөрес түгел бит ул. Давлениены карарга кирәк, канның тыгызлыгы, теге куелыгын карарга кирәк. Аннан соң бик үләннәр, менә карагыз менә бу үләнне. Менә бу үлән называется донник, например, да, донник. Он тоже бик лечебный үлән, но ул бик каты агулы.
Шуның өчен менә бу үләннәрне бик әз генә, бик теге 5-6 үлән белән генә кушып пешерергә кирәк. Менә шушындый свойстволарны үләннәрне белергә кирәк обязательно. Үләннәрне белмичә, әзрәк аңламыйча чәй шикелле вообще эчәргә ярамый. Барыбер кирәк, или укырга, или белән кешедән сорарга кирәк. Әйтәләр бит әле бер үләнне генә файдаланырга ярамый, комбинация булырга тиеш диләр. Сез моңа ничек карыйсыз? Без аңа бик карыйбыз положительно, потому что үзебез шулай үләннәрне эчәбез, без бер үләнне эчкәнебез юк. Потому что бер үләнне эчкән вакытта, как бы, ничек әйтим инде, булмый сразу, как бы попасть невозможно сразу, потому что давление у всех разное. Аны расын кан тамырлары у всех разное. Аны расын кемгә, например, желчегонный пить нельзя, кому желчегонным пить можно. Үләннәрне менә шулай әзрәк применительно к себе нужно разбираться обязательно. Аны өчен кеше кирәк просто. Аңлатырга или, допустим, дөрес бирергә. В любом случае үләннәрне җыгач, киптергәч, аның способ применения и как бы воздействия белергә кирәк в любом случае. Ничек дөрес итеп үләнне сакларга? Сакларга кирәк, киптерәм вакытта чырма кирәк, или же просто кояш төшмәгән караңгы урын кирәк, әзрәк кирәк анда, чтобы сквозняк булсын өчен. Тамырларны можно киптерергә, даже кояшта, үләннәрне кояшта киптерергә ярамый. Анарасын кипкәч үләннәрне киптерәм вакытта кайсы үлән ябыша, например, ну, допустим, теге каен яфраклары или, допустим, математика яфраклары ул ябыша. Шуның өчен аны әзрәк булгатып торырга кирәк, әзрәк күптүреп торырга кирәк. Үләннәрне можно астырып, самый киптерергә бастырып можно якырып киптерергә. То есть нинди үлән була, шулай как бы способы тоже разные. Киптергәч нужно куярга или капчыкларга, тубаңа торган, или же әзрәк кәгазьдә коробкага кирәк салып куярга. Дата белән или нинди үлән, как бы үләннең исеме ничек, кайчан җыелган. Потому что үлән җыйган вакытта ул бер төсле була, кипкәч ул бөтенләй икенче төскә әверелә. Анарасын аны бик күп кеше даже исенә калдырмый бу кайсы үлән икәнен. Шуның өчен очень важно, чтобы записывались. Әйтәләр бит әле аннан соң үләнне дөрес итеп сакларга кирәк дип, аның саклану срогы да бик аз диләр, дөресме ул? Ну, дөрес белән дөрес ансы шулай. Кайсы бер үлән бер елга җитә, кайсы үләннәр 5-6 елга җитә, кайсы үләннәр 2 елга җитә. Телесе һәр үлән теге бер үлән бер вакытны аны эчеп бетереп булмый. Барыбер 1-2 ел считается, менә как раз средний срок хранения трав. Быел ничек дару үләннәре сезне шатландырамы? Ничек җыя башладыгызмы әле? Без с апреля по октябрь месяц без ябыз. Апрельдән октябрьгә Апрельдән хәтле. ябыз, я. Конечно, шулай, конечно, үләннәр бик күп, потому что кояш та күп, яңгыр да Аллага шөкер бар. Ансы шулай, прям табигатны хәзер бик матур, бик пайчагы. Менә бу зверобой сары мәтрюшка үләне. Аны кеше бик яхшы белә инде. Но менә бу үләнне аерым гына җәйкене үзеңә эчәргә ярамый. Ул давление күтәрә. Аннан яз самый җәйкене радиация бик үзенә бик каты тарта. Шуның өчен менә бу үләнне аерым җәйкене эчәргә ярамый. А еще лучше менә 5-6 үлән салсагыз, теге сары мәтрюшка, зәңгәр мәтрюшка, бөтнекләр, теге бака үләннәр салсагыз, шипой салсагыз, ул яхшырак була. Ул бөтен җиргә бара. Менә бу үлән бик каты, бик мощный иммунный стимулятор. Әйе. Аны менә без янда карадык теге цикорий үләне. Анарасын полынь горький үләне, алар бит тоже бик каты мощный иммунный стимуляторлар. Менә үләннәр арасында андый стимуляторлар бик күп. Анарасын, например, нидә цикорий үләне. Это получается мощный, получается как бы источник инулина. А инулин булган вакытта үләннәрдә улар бик яхшы бара, шикәр авыртуында, допустим, при сахарном диабете. Менә хәзер июль-августта нинди үләннәр эчәргә файдалы? Менә эчәргә, во-первых, аны просто җыярга кирәк. Бу вакытта бик каты бара җиләкләр, җимешләр бара. Аларны бик катышырга кирәк. Үләннәрне киптерергә кирәк күп вакытта. Потому что киптергәч, аны кыш көне бик яхшы эчәргә. Менә без һаман шулай уйлыйбыз. Димәк, кыш көне эчәләр Пока үләннәр. җиләк кирәк. Җиләк, Җимеш ашарга кирәк. каен җиләге, теге викториялар, аннан соң черешнялар, вишня, алар бик яхшы кирәк. Потому что анда витаминнар бик күп. Аларны бит как бы киптереп булмый күп вакытны. И аннан соң компотлар эшләп, варенье эшләп, улар бик каты витаминлар калмый белән. Поэтому без как бы поклонники всегда. Җиләкләрне ошырга кирәк җәйкене. Үләннәрне киптерергә кирәк күбесенчә.
чтобы кыш көне ишергә. Менә бу үлән бар тагын карагыз. Менә бу үлән называется камнеломка. Менә камнеломка. Менә шушында үлән. Ул как бы сырняк шикелле үсә. Менә бу ташларга каршы бик яхшы. Кемнең ут куыгында ташлары бар, кемнең бирләрендә ташлары бар. Камнеломка называется менә бу үлән. Менә тоже җиргә бик яхшы. Татарстанда ничә төрле дар үлән үсә? Кызыксың аныгыз юкмы? Бик күп вообще. Вот даже менә безнең палым бар. Ул безнең илдә 140 бар видов бар. 140. Шуның менә иң кимендә менә безнең менә бу басуда иң кимендә 3 төрлесе бар. Кайсы җирдә яшисең, шул җирдә үскән дару үләннәрен кулланырга кирәк диләр. Сез ничек карыйсыз? Дисәгез, дөрес, анда аксым безнең организмның аксымы үлән аксымы белән бик каты совпадает. Туры килә. Туры килә. Шуның өчен действительно шулай. Әгәр дә инде менә алып кайтсалар Төркиядән дип әйтик, Ираннан дару үләннәре саталар. Мәчетләрдә без сатып алабыз. Менә Гарәбстаннан алып килгән дару үләннәре. Сез үзегез ничек карыйсыз? Аларның безгә файдасы күпме, әллә зыян да булырга мөмкин? Ну, файдасы булырга мөмкин, зыян да булырга мөмкин. Просто аларны алгач сразу диге ишәм дип бик каты шуңа Ташланмыйбыз. бик катыга ташламыйбыз. Әзрәк кенә ишеп карыйбыз да, әзрәк кенә постепенно аны просто ишергә өйрәнергә кирәк. Аның зыяннары булмый. Вот хәбитендә бик соңгы вакытта теге масло черного тмина, теге черный тмин үзе, ул бик теге популяр әйберләр инде. Без бит что ул тоже обычно Россия считается, только в языке түгел шулай бит. Без бит тоже ашыбыз банан, ашыбыз апельсин, ашыбыз манго, шулай бит, дөрес бит. Лек бит андый хәлләр юк, хәзер сплошь рядом. Получается, үләннәрне тоже можно ишергә. Менә уманда әрекмәнең иң яхшы, иң файдалы урыны җәйкене. Менә бу тигәнәге. Тигәнәгә канны чистарта, шишләргә каршы тора. И монда бик яхшы бар, называется полисахарид, и инулин бар. Инулин иммунный системаны бик каты күтәрә. Менә бу үләннең зыяны юк. Поэтому бер футбольный туп шикелле шушы тигәнәкләрне җыеп куйгыз, киптерегез. Ничек файдаланырга? Менә бер тигәнәк, бер стакан чәйгә или суга, бер тигәнәк. Менә шушындай хәлдә булды. Менә шушы чәй аккан хәлдә бер тигәнәк. Менә иң көчле урыны җәйкене. Тигәнәкнең шушы тигәнәкләре була. Аннан соң тора төшә тамырга. Уже сентябрь аенда рус товарларны җыя башлыйсыз. Иң көчле инулин это цикорий и тигәнәк үләне. Инулин. Исән сау булыгыз, авырмагыз, үләннәр җыегыз, үләннәрне бергә тырышыгыз. Аның файдасы бик күп.